Гармун моңы милли көйләр һәм йолаларга тугры калып бүләк җыю. Бүген журналистлар Сабан туен бәйрәм итә. Мәйданда җыр бию, уеннар һәм күтәренке кәеф. Мәйданда Татмедианың 1600-гә якын хезмәткәре, Татарстан буенча 65 филиаллары бар. Бүген исә журналистлар каләм осталыкларын гына күрсәтеп калмыйча, рәхәтләнеп ялда иттеләр. Бәйрәм итәргә без яратабыз. Һәм инде беренче тапкыр шундый Сабан туйга да без бик теләп килдек. Уеннарда да бик теләп катнашабыз. Журналистларның беренче мәртәбә үзләренең Сабан туйлары. Бу тарихи вакыйга дип саныйм моны. Татмедиа ул 98 газета, 17 журнал, 19 телеканал, 14 радио һәм 79 сайтны бергә туплаучы үзәк. Алар татар, рус, чуаш һәм удмур телләрендә эшли. Бу туган телләрне үстерү һәм милли кыйммәтләрне саклап калуда зур ярдәм һәм этәргеч ди Марат Әхмәтов. Үз эшләренең һөнәр осталары бит инде алар халык белән кеше белән ничегрәк эшләргә алар күбрәк беләләр һәм күбрәк тәкъдимнәр булса безнең отышлырак проектлар күбрәк булачак. Шуңа күрә бүгенге безнең мөнәсәбәтләр белән туктап калмыйча, әлбәттә киләчәктә без яңадан да эзләнүне дәвам итәчәкбез. Одно дело помочь, другое дело, чтобы это было в пользу, да? Юбилейга иң зур бүләк 15 ел эчендә ирешелгән нәтиҗәләр ди Татмедиа хезмәткәрләре. Бүген район һәм шәһәр масса күләм мәгълүмат чараларының эшчәнлеге хакында түгәрәк өстәл янында фикер алыштылар. Элегрәк әбүнәчеләр саны ел саен 10-15% кимегән булса, быел 3-кә генә. Укучыларны җәлеп итүдә республика грантлары зур рольне уйнады ди баш мөхәррирләр. Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәме белән быел 50 миллион сум бүленеп бирелгән. Әлеге акчалар 66 яңа проектны тормышка ашыруга тотылган. Мондый шара безнең мондый зур шара беренче тапкыр Татмедианың тарихында булай менә күмәк җыелып, һәрбер редакцияны чакырып, Сабан туйлар уздырган юк әле. Бергә аралашып, бергә фикер алышып эшләргә дип. Шуңа җыелабыз без һәрвакыт. Бүген Татарстанның тормышын Татмедиасыз күз алдына китереп булмый. Уйлагыз, һәрбер авылда, һәрбер урамга безнең гәҗит килә. Һәрбер район үзәгендә радио, телевидение эшли. Һәрбер җирдә сайтларда, социаль сетьләрдә безнең журналистлар эшли. Тормыш бөтенләй кайный Татмедиа хисабына. Мәсәлән, Мамадыш-Информ 1,5 миллион сумга 5 грант тоткан. Үзәктә авыл кешеләре тормышы, туган як, юкка чыккан авыллар тарихы, туган телне үстерү мәсьәләләре. Киләчәккә планнар зурдан. Татмедиа яңа проектлар әзерли. Халыкка кызыклы булган идеяләр тәкъдим итә. Бу милли басмаларны үстерүдә тагын бер зур адым булыр дип ышаналар. Индилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.